Сәлам дуслар, менә кыш та килеп җитте. Бүген мин сезне кышка кәеф тудыру өчен топ 5 кызыклы кышка әсәр белән таныштырачакмын. Киттек! Джон Гришин бәхетсезләр белән Раштуа. Раштуа бәйрәме. Сочельник алдындагы мәшәкатьләр. Кешеләр бүләкләр эзлиләр, балалар фатирларны һәм ишек алларны гирлянда белән бизиләр, ә гаилә башлыгы ширшә алып килә. Барысы да шулай булырга тиеш. Әллә башкача да була аламы? Әсәрдә гадәтилек һәм гореф-гадәтләр темасы күтәрелә. Кеше үз ихтыяры белән нәрсәдә эшләп, җәмгыятькә каршы бара аламы? Кливленд Эмери Раштуага песи. Әсәрнең нигезенә реаль вакыйгалар ята. Эмери Раштуада песи таба һәм шул вакыттан алып аның тормышы яхшы якка үзгәрә. Автор фикеренчә, өйдә яраткан әйберләрең булса, алар кешене күп нәрсә өйрәтергә һәм үзгәртергә сәләтле. Генри сюрпризлы шыршы. Сюрпризлы шыршы сихри проза. Ул хәтта катгый реалистны да могҗизага ышанырга мәҗбүр итәчәк. Проза һәрберебезгә борчый торган мәңгелек кыйммәтләр турында. Бу әсәрне укыгач, Раштуа рухы сезнең белән бик озак булачак әле. Лаура Локингтон, Раштуа пирога. Раштуа турында булган гадәти әсәр. Ялгыз кыз Поппи турында. Ул бер үзе генә, аның маймылыгына бар. Ләкин ул елның иң серле, иң матур төнен каршы алыр өчен яхшы компаниямы? Тик көтелмәгән хәл була, Поппи гаҗәеп матур егет белән таныша. Һәм шуннан соң аның тормышында аңлатып булмаслык сәер вакыйгалар була башлый. Бу яңа ел алдыннан гына була торган җылылык, мәхәббәт һәм тылсым. Розамунда Пилчер, Раштуа алдыннан. Вакыйгалар уртасында бер-берсе белән таныш булмаган 5 кеше. Югалтулар, бәхетсез мәхәббәт, ата-анасыз тормыш. Һәркем үзенчә бәхетсез. Сюжет фаҗигалы булуына карамастан, автор үз персонажлары турында җылы елмаю һәм юмор белән яза, һәм укучы аларның барысында югалтмаганлыгын аңлый. Дуслар, бәлки сез дә миңа бәйрәм мөхитен тудыручы әсәрләр тәкъдим итәрсез. Комментарийларга языгыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Пока-пока.